الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته хөрмәтле хозур таба тамашачылары эфирда имам насырык дигән тапшыру әлбәттә сездән килеп ирешкән сорауларга студиябызда остазларыбыз, имамнарыбыз, укытучыларыбыз белән җавап таба торган тапшыру. Әгәр дә андый сораулар калган булсаларны экранда күргән адреска юллый аласыз. Иншалла, инде аларны алып җавап кайтарга тырышырбыз. Инде бүгенге тапшыруга килгәндә, бездә бүген зур кунак, Казаныбыздан Тауфик мәчетенең имам хатибы һәм шулай ук инде бик данлыклы булган Мөхәммәдия мәдрәсәсенең укыту эшләре буенча директор урынбасары Зөлфат хәзрәт Абдуллин. Зөлфат хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хәерле көннәр булсын. Шулай булсын инде хәзрәт, амин. Һәм шушы тапшыруыбыз, шулай ук инде сезнең җавапларыгыз безнең өчен дә һәм шулай ук инде тамашачыларыбыз өчен дә файдалы булып, инде Раббыбызга тагын да якынайырга насыйп итсә шушы гыйлемнәр тарафыннан. Алхамдулилlah. Инде безгә көн сен укытучылар килеп тормый, шуңа күрә форсаттан файдаланып сорауларны бирә башлыйм. Ышанмау һәм ширикне аера алмыйм. Сорау бирә шундый. Ышанмау һәм ширикне аера алмыйм. Ышанмау ширик кебек куркыныч гынах түгелме әллә? Бу сорауның мәгънәсен аңлау кирәк. Нәрсә ул ширик һәм нәрсә ул ышанмау? Ширик, мөшриклек ул Аллаһ Тәгаләгә тиңдәш зат кую. Мөшриклек була. Ягъни Аллаһ Тәгаләгә ширик китерү дип әйтәбез. Ул Аллаһ Тәгаләгә нинди дә булса затны яки әйберне Аллаһка тиңдәш кылу. Ул мөшриклек була. Ышанмау ул исә икенче мәсьәлә. Ягъни Игътиқад, ягъни ышану. Без ышанабыз Аллаһ Тәгаләнең барлыгына, берлегенә ышанабыз. Пәйгамбәребезнең хаклыгына, аның расул икәнлегенә ышанабыз. Менә бу ышану китә. Әмма дә ләкин Аллаһ Тәгаләгә ширик китерү, ширик дип, Аллаһ Тәгаләгә тиңдәшлек кылу дип әйтәбез. Бар аннан соң өченчесе ул күп иләһлек. Кайдан инде Аллаһ Тәгаләдән башка күп кенә затларны Аллаһка тиңдәш кую. Менә булар икесе ике төрле дип әйтәбез. Һәрбер мөселман кешесе күңеле белән ышанып, теле белән ла илаһа илляллаһ Мухаммаду Расулуллаһ кәлимәсен әйтә. Ла илаһа илляллаһ Мухаммаду Расулуллаһ кәлимәсе үз ишенә ала Аллаһ Тәгаләгә ышану дип әйтәбез. Үз ишенә ала безнең Аллаһ Тәгаләгә ышануны, үз ишенә ала фәрештәләргә ышануны, үз ишенә ала пәйгамбәрләргә ышануны, үз ишенә ала китапларга ышануны, ул кыямәт көненә, үлгәннән соң кубарылачакка һәм дә инде тәкъдиргә иман китерүне үз ишенә ала. Бу Аллаһ Тәгаләгә менә шушы безнең нигезләргә иман китергән кеше Аллаһка ышанган кеше дип әйтәбез. Камил иманлы мөселман дип әйтәбез. Инде ширик, мөшриклек ул Аллаһ Тәгаләне кырыйга шиткә куеп, нинди дә булса бер затны яки әйберне зат дип әйткәннән соң, әтик мәсәлән бар шундый кемнәр ышаналар, үзләренең иләһләре иттереп алалар махсус бер затны. Әтик гарәпләрдә ул Гузза, Лат булды, Нәсәг исемле путлар булды. Аннан соң әки әйбер дип әйттек. Әтик мәсәлән үзләренең иләһләре, үзләренең хуҗалары бүре дип әйтүчеләр бар, яки аю дип. Бу инде Аллаһ Тәгаләгә тиңдәшлек кую. Бу минем иләһем дип әйтә. Хәзерге вакыттаның икенчесе булыр, ул да булса инде акчага табыну. Менә ул акча минем иләһем ди. Акча бөтен әйберне решать итә ди, хәл итә ди. Бу шулык үзенә карата Аллаһка тиңдәшлек кую, ягъни мөшриклек, ширик китерү Аллаһка дип атала. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә безне шириктән дә һәм дә инде имансызлыктан да Аллаһ Тәгалә сакласын һәм шу иман байлыгында булырга насыйп булсын. Инде нәтиҗә ясап әйтәсе килә, ышанмау ул гомумән Аллаһка ышанмау дип әйтсәк, шулай дип аңларга кирәкме? Әлбәттә. Ширик китерү ул инде Аллаһның бар икәнен белгән хәлдә аны сез әйтмешә читкә куеп
икенче бер затка гыйбадат кылу. Менә аннан соң әйтеп киттегез, хәзрәт, Аллаһка ышану үз ишенә шундый өлешләрне ала дип. Фәрештәләр, китаплар, пәйгамбәрләр, тәкъдир, кыямәт көне булсын. Менә бу бүтән 6 баганага ышану тиешлеме, мәҗбүриме? Әгәр әллә инде кеше мәсәлән бар бит хадис, "Ман кала ла илаха илляллаһ дахала җанна". Кем дә ла илаха илляллаһ дип әйтте, җәннәткә керә. Һәм инде кеше әйтерме, мин кыямәткә ышанмыйм. Әлбәттә, бу кешенең иманы тулы булмый. Без әйтәбез, Аллаһка ышану, Аллаһ Тәгаләгә ышану, Аллаһка ышанган кеше үз шушы Аллаһ Тәгаләгә ышанган сүз, Аллаһ Тәгаләгә мин Аллаһка ышанам дигән сүз астында без әйтә алабыз, ягъни ул үз иченә шушыларны ала дип. Бу кешенең иманы камил булмый, иманы тулы булмый. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә дә әйтә: "Я айюхаллазина аману амину ди". Эй иман китергән бәндәләр, иман китерегез ди. Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать итә иман китерүчеләргә. Мин Аллаһка ышандым дип, мин Аллаһка ышанам дигән кешеләргә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ишаныгыз ди. Пәйгамбәрләргә дә, ышаныгыз фәрештәләргә дә, ышаныгыз ахирәт көненә дә". Чөнки әгәр кеше мин Аллаһка ышанам дип әйтте ди, ләкин Аллаһның әмерләрен үтәмий. Чөнки ул, димәк, ахирәт көненә ышанмый. Әйтик, мәсәлән, Аллаһ Тәгалә әйтә, бу куркыту йөзеннән түгел, бу мисал йөзеннән генә әйтә. Әйтик, мәсәлән, Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, намаз укыгыз ди. Кеше әйтә, мин укымыйм ди. Аллаһка буйсынмый да. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әйтә, әгәр кеше гафләттә килеш, намазның фарызлыгын белеп, бер вакыт намазны бер нинди сәбәпсез калдыра икән, 70 мең ел утта булыр ди. Димәк, ул ахирәткә ышанмый, намаз укымый икән, яки ул әйтә, менә урлаучыларга, каракларга шушындый кыямәт көндә җәза булыр ди. Мин әйтә, ышанмыйм ди. Димәк, син Аллаһның әмерләрен үтәмисең икән, димәк, син Аллаһ Тәгаләнең ышанмыйсың, ягъни йомгакны бу якка гына түгел, кире якка сүтеп карарга кирәк. Һәм ахыр чиктә ул шушы иман күз алдында тотыла. Менә бу тулы иман турында сүз бара. Һәм инде Аллаһка ышанган кеше ул аларның менә шушы бөтен нигезләргә дә ышанырга бурычлы. Ышанырга бурычлы, никадәр тирән белергә тиеш алар турындагы илемне, ничек каян аларга кирәк? Ышану. Ул бик тирән мәсьәлә турында кузгаттыгыз. Иман китерү, ышану, ул нигезле булырга тиеш. Ул булырга тиеш түгел, тақлиди, иярүче. Менә мин кайбер очракта шундый сүзләрне ишетәбез бит. Менә минем бабам мулла булган, мин дә менә мөселман әле намаз укыйм ди. Әмма дә ләкин әгәр кешенең иманы шушы ышанышы төпле булмаса, ул исбатланган булмаса, аңлатылган булмаса, бу кешенең мисалын Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә шундый иттереп күрсәтте. Аның мисалы таш өстендәге туфрак кебек ди. Бар әйбер таш өстендә, ләкин җил чыкты икән, ул аны чыртып алып китә. Яки яңгыр төште икән, ул аны юып төшерә. Димәк, әгәр кешенең иманы, шушы ышануы нигезләнмәгән икән, ул аны исбат итмәгән икән үзенә, бер мәшәкать, бер авырлык килеп чыгу белән, ул иманнан чыга да китә. Моның без карыялабыз күп кенә менә бу революцияга кадәрге чорда, мине бер сорау борчыйдыр. Ни өчен соң безнең шушы революция булу белән генә шуның хәл үзгәрде дә куйды. Күпләр диннәреннән түбәтәйләрен салып фуражка киеп куйдылар. Ягъни нәрсә аларны мәҗбүр итте? Һәм шушындый нәтиҗәгә килергә булдык. Ягъни иманнары булды, ләкин алар нигезле булмаганга күрә, төпле булмаганга күрә, ул аларныкы чыкты да китте. Иманнарыннан яздылар һәм ул бик җиңел булды.
Һәм инде менә шуның өчен иман китергәннән соң кеше үзенең иманын исбат итәргә тиеш. Үзенә иманы ныклы, төпле булсын өчен. Монда инде хәзрәт чынында кирип китсәң, сөймешле, бик тирән тема. Аерым шул фәрештәләр турында гыйлем алырга кирәктер бит инде. Әлбәттә, булар барысының турында да, без инде фәрештәләр турында да, ахирәт көнне дә, пәйгамбәрләр, китаплар турында да, булар һәрберсе турында аерым узак иттереп сөйләргә була. Чөнки инде бу ышанмау, ягъни менә иң әүвәлге чорда кеше әйтә, мин Аллаһка ышандым диде. Бу беренче этап. Соңыннан кеше шушы иманы өстендә эшләргә тиешле. Иманы өстендә, аның иманының өстендә эшләп, ул инде соңыннан ахирәт көнне ышанырга кирәклегендә, пәйгамбәрләргә ышанырга кирәклегендә, фәрештәләргә ышанырга кирәклегендә, ул аңлап, төшенеп, ул аның иманын беркетә. Чөнки ул иманы өстендә эшли. Чөнки һәрбер кеше иманы өстендә эшләми икән, ул иманы аның какшап торачак. Һәм инде иманыннан язу мөмкинчелеге дә артачак. Менә бу әйтелгән иде сорауда ширик кебек куркыныч гөнаһ түгелме әллә дип. Ягъни ширикнең куркынычлыгы турында сүз китсәк инде, менә сәйттәгез менә бу бөтен 6 багананы өйрәнергә кирәк иманны ныгыту өчен. Әгәр дә кеше үзенең иманы өстендә эшләмәсә, ширик кылырга җиңелме? Әлбәттә, менә бу безнең шушы сорауыбызның нәтиҗәсе, йомгаклавы буларып та килә инде. Кеше ышанмаучы хәлендә иде, Аллаһка ышанмыйдыр иде. Ләкин ул Аллаһ Тәгаләгә ышанам дип әйтте. Әгәр кешенең иманы ул шушы тәкълиди ияру формасында гына булса, Ибраһим алейхиссаламның мисалын күрсәтик. Ул илаһысын эзләде. Кояш чыкты, бу минем илаһым диде. Ләкин ул баяды да, юк, бу баяды, миңа бундай түгел. Һәм айны күрде, о, бу нинди матур, мин аңа ышандым диде. Юк, булмады, ул да юкка чыкты. Тегел әйтте, һәм ул әйтте, минем Раббым диде, шушыларны халык кылган, булардан үстен булган зат дип иман китерде. Һәм Ибраһим алейхиссаламның шикелле дә кеше үзенең илаһысын эзләде, ышанмаган килеш Аллаһның барлыгын тапты, таныды. Һәм инде әгәр ул кеше зәгыйф буларак, әгәр кеше иман итмәсә, ныгытмаса, иманы өстендә эшләмәсә, нишли ул? Демәк, аның ширик китерү мөмкинчелеге бар. Ул әйтергә мөмкин. Нәрсә булган инде? Бу намаз туктале, мин моны Аллаһ тукта, иман кирәк түгел, бусы мөһимрәк дип. Аллаһ Тәгаләне икенче планга чыгара, өченче планга чыгара. Кирәк түгел ул дип. Фарыз түгел ул, тегел әйтер, бу әйтер, һәм ул ширик кылу ихтималы аның арта. Ышанмау ул бер төрле гөнаһ. Инде ышанып, соңыннан шушы иманыңнан язсаң, ул тагын да куркынычрак гөнаһ булып тора. Инде безгә барыбызга да, хөрмәтле тамашачыларыбыз, шушы нигезләрне өйрәнеп бетереп, шын камил иманлы булып, шын камил мөселман буларга насыйп булса иде. Амин. Амин шул булсын. Хәзрәт, алдагы сорау, шаярып кына алдалап, аннары шунда ук дөресен әйтеп куярга ярыймы? Шул ук мәҗлестә дип әйтегез, шул ук. Шаяру мәсьәләсенә килгән чиракта диннең үзенең моңа бер карашы бар. Шаяру булырга тиеш, ул шаяру, көлү, мәзәк дип әйтикме, шәригатьтә рөхсәт ителгән әйбер. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына бер вакытны килде, бер олы яшьтәге хатын, һәм инде җәннәткә мин керәмме дип сорады. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аңа шаяртып, җәннәткә картлар керми дип әйтте. Бу инде бик каты борчылганын күреп әйтте. Чөнки җәннәткә кергәндә бөтен кеше 33 яшендә булыр, Пәйгамбер алейхиссалам яшендә булыр дип әйтте. Менә бу шаяру дип әйтикме? Һәм шул ук вакытта ул, ягъни нинди дә булса ялганга төзелмәгән, ялганга каралмаган. Бәлкем, ягъни Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям шаяртса да, ягъни мәзәк сөйләсә дә, ул ягъни ялганга иярмәде, бәлкем хаклыкны әйтте. Шуның өчен әлбәттә диндә көлү, шаяру рөхсәт ителгән, ләкин ул ялганга төзелергә тиеш түгел. Алдагы сорау, хәзрәт, дус кызыма карата көнләшү хисе туа. Мәсәлән, күптән түгел ул миңа яулык белергә теләвен әйтте. Ул миннән күбрәк гыйбадәт кыла башлар дип борчылам. Мин зур гына эшлиме?
Бу бик шундый гаҗәп. Һәм инде шул ук вакытта монда без ярышу мәсьәләсендә күрәбез. Әлбәттә, диндә, изгелектә ярышу рөхсәт ителгән гамәл. Сахабалар бер-берсе белән ярышалар иде. Карады булар, бу бит миннән күбрәк гыйбадәт кыла дип. Әлбәттә, шушындый конкуренция дип әйтикме, ул булырга тиеш. Чөнки Аллаһ Тәала Коръәни Кәримдә әйтә: "Ва фи залика фальятанафасил мутанафисун." Дөрестлектә ул җәннәткә керергә теләүчеләр бер-берсе белән изгелектә ярышсыннар ди. Карыйм, бу миннән изгерәк, карыйм, бу миннән күбрәк намаз укый. Тукта, мин дә шулай эшлим. Бу булырга тиеш. Һәм әлбәттә ул рөхсәт ителгән. Ләкин көнчелек икенче әйбер. Көнчелек икенче әйбер. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям кадгый рәвештә әйтте: "Ла тахасаду." Бер-берегездән көнләшмәгез диде. Көнчелек ул утынны ничек ашаган кебек, юкка чыгарган кебек, изгелекләрендә юкка чыгаручы әйбер. Ак көнләшү рөхсәт ителгән. Аллаһ Тәала карайлы моның нинди шушында гыйлеме бар. Мин дә шундый булсам иде. Аллаһ Тәаланың гыйлемен арттырсын дип әйтсә, ул ак көнләшү. Кара көнләшү, инде ул көнләшәм дип бит әле ул. Ул миннән күбрәк гыйбадәт кылырмын дип. Монда әле төп фикерен дә аңлап бетереп булмый. Ул ак көнләшү белән көнләшергә телиме, кара көнләшү белән көнләшергә телиме? Аңларга кирәк. Көнләшү диндә тыелган гамәл. Кара көнләшү. Ак көнләшү рөхсәт ителгән. Һәм шул ук вакытта изгелектә бер-берең белән ярышу, ул диндә рөхсәт ителгән һәм хупланган гамәл. Шуның өчен әлбәттә монда бик бер мөһим ноктага тукталып үтәсем килә. Кайгырма, борчылма. Үзеңнең дустың синнән яхшырак булса, ул синең өчен күпкә яхшырак. Чөнки ул сине бер кайчан да начарлыкка алып бармаячак. Яман дустан корак. Яман дус ул ышкын кебек. Бер тисә зыян китермәсә, икенче тисә ул сине яндырып, көйдереп чыгарырга мөмкин. Шуның өчен бер-берегез белән изгелектә ярышыгыз, ләкин көнләшмәгез, бер-берегезгә терәк булыгыз, бер-берегезгә үрнәк булыгыз дип әйтәсем килә. Менә бу миңа караганда күбрәк гыйбадәт кыла башлар дип борчылам дигән өлештә. Хәзрәт, менә мәсәлән, шундый ишракта була аламы кешеләр анда әйтмим әле бу хадисне теге, яки җиткермим әле, яки дөреслекне әйтмим әле теге. Менә мөселман булмадылар, всё. Мин үземне менә теге инде куркынычсызлык астына чыгардым. Мин беләм, мин шулай эшлим, калганнарга әйтмим әле. Менә җәмәгать, монда Пәйгамбәребезнең бер хадисен искә төшердем. Мухаҗирлар, Мәдинә мөселманнары, Мәккәдән Мәдинәгә һиҗрәт кылдылар. Һәм Мәдинәдә яшәүче мөселманнарның, ансарларның изгелектә аларның узуын күрделәр. Һәм Пәйгамбәребезгә килеп әйттеләр: "Я Расулаллаһ, менә безнең Мәдинәдә яшәүче мөселман туганнарыбыз безне изгелектә узалар. Алар безнең кебек намаз укый, ураза тота, ләкин аларның ихтияҗларыннан арткан маллары бар һәм алар шуннан садакалар бирәләр. Безнең малларыбыз юк, без аны эшли алмыйбыз. Садака кылырга малыбыз юк. Ни эшлибез дигәчтен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: Аллаһ Тәала сезгә бит изгелек кылу өчен башка бик күп төрле юлларны тудырды. Мәсәлән, тәсбих әйтегез, субханаллаһ, такбир әйтегез, тәһлил әйтегез. Шушыларны өйрәтеп җибәрде. Мухаҗирлар шатланып кайтып киттеләр, шул гыйбадәтләрен кылдылар һәм шунда өстәмә гыйбадәтләр тагын кыла башладылар. Бит ул ансарлар, Мәдинә мөселманнары күрәләр, булар бит әле кара нишиләр икән ди. Әйдә без дә шуны эшлибез дип, шуны эшли башладылар. Тагын бер вакыт үткәннән соң мухаҗирлар килеп Пәйгамбәребезгә шикаят кылдылар: "Я Расулулла, алар бит тагын безнең кебек эшли башладылар" ди. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә дип әйтте? "Залика фадлуллаһи ю'тиһи ман яша" диде. Бу Аллаһның рәхмәте ди, һәм ул аны кемгә теләсә, шуңа бирәдер ди. Аллаһ Тәала
изгілік қылырға, хайырлылық қылырға мүмкіншілік бере. Сен ол мүмкіншілікні қолыңнан ышқындырасың, яки сен аны ғәмәлге ашырасың, мұнысы сенің өзіңнен тұра. Әгер енді сен хақлықны яшырып, мен жәннетке кірірмін деп ойлама. Чөнки Пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямның бір хадисі бар. Аллах Тәала бір шәһәрне халак итәргә буйырганнан соң, фәрештәләр кире кайтып, я Расулуллах, я Аллах Тәала, бу шәһәрдә изге кеше яши бит дип әйттеләр. Аллах Тәала шул кешедән башлагыз диде. Шул кешедән башлагыз диде. Ни өчен? Дип сорагачтын, чөнки ул үзе генә җәннәткә кирергә теләде диде. Шуның өчен мин генә җәннәткә керәм, мин генә котылам дип уйлама. Диндә эгоизм юк. Пeyğəmbərimiz sallallahu җиткерде, bütün кешеләргә дә динне, хаклыкны җиткерде, яшереп калдырмады. Пeyğəmbərimiz sallallahu Аллаһтан килгән хәбәрнең барысын да җиткерде кешеләргә. Һәм инде шуның белән үзенең артыннан ияртә алды. Хәзрәт, менә алайса шундый сорау туа. Кайчакта берәр кеше әле мөселман түгел, мәсәлән, икенче бер мөселманга ничектер күңелен төшерде, кайфын кырдырды, мәсәлән, и шатланып куя, мәсәлән, ярар, альхамдулилlah, мин әле мөселман, мин җәннәтле булам, сиңа бәлки хәтта ки җәннәт булмас. Менә шундый уйларга ярыймы, әллә инде ул кешегә киресенчә хидаятларга кирәкме? Чөнки, мәсәлән, диндә булганчы ул кеше аңа бик күп зыяннар китерергә мөмкин. Әлбәттә, кеше икенче бер кешегә начарлык теләргә тиеш түгел. Ләкин без бөтенебез кеше. Теге күңел рәнҗүе, күңел сыкрауы, төрле хәлләр булырга мөмкин. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның үрнәген алыйк. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям Мәккәдә торганда Абу Суфьян, Абу Джахил кебек шундый Мәккә мөшрикләре күп маңар зыян китерделәр. Төрле шәнешкелүләннәр ташладылар. Хайваннарның эшәкләрен үй төбенә ташладылар. Абу Суфьян да алар арасында иде. Соңыннан бит ул ислам динен кабул итте. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аны гафу итте. Шул Вахши дигән кем Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның абыйсы Хәмзәне һәлак итте. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям гафу итте. Киң күңеллелек, мәрхәмәтлелек ул мөселманнарга хас булган сыйфат. Шуның өчен кабатлап әйтәсем килә. Аллаһ субханаһу ва тәгалә безгә пәйгамбәрне үрнәк итеп куйды. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нинди булды, без дә шундый булырга тырышырга тиешбез. Диндә рахимлек, шафкатьлек, мехрибанлык бар, бер-береңә карата ихтибарлык бар, бер-береңә карата шундый матур сүз сөйләү, ягъни бер-береңә карата изгелек теләү сорала. Шуның өчен үзебезнең шәхси мәнфәгатьне түгел, мәслихат турында уйларга кирәк. Иншалла шул булсын. Инде мин искә төшереп үтәсем килә, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Бүген бездә кунакта Тәүфыйк мәчетенең имам хатибы һәм Казаныбызның Мөхәммәдия мәдрәсәсенең укыту эшләре буенча директор урынбасары Зөлфәт хәзрәт Габдуллин. Зөлфәт хәзрәт, инде алдагы сорауны бирсәм буладыр. Әгәр мөселман кешесе сакал турында начар сүз әйтсә, ләкин аны мыскыл итәргә нияте булмаса, бу зур гынах буламы? Әгәр мөселман сакалдан көлеп мыскыл итсә, бу күферлекме? Хәнәфи мәзһәбендә бу күферлек дип ишеттем, Шафиғи мәзһәбендә юк. Гомумән алганда, сакал ул бәхәсләшә торган, ягъни сүз куерта торган мәсьәлә түгел. Чөнки кайбер кешенең сакалы бар, кайбер кешенеке сакалы юк. Сакал ул, ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның сөннәте булган гамәл. Әгәр кеше сакалдан көлә икән, бу олы гынахмы дип сорау куйдыгыз. Сакал, менә безнең бит инде шундый теге сүз бара, шундый кәҗә сакаллы дип дигән шундый сүзләр бар инде. Яки башка төрле көрәк сакаллы дигән сүздә бар бит инде, шундый сүзләр китерелә. Кырбат инде кәҗә сакалын әйтүчеләр бар инде. Гомумән алганда, менә бу сакалдан, сакал ул кешенең әгъзасы бер ни булып тора. Әгәр мөселманнан көлү булса,
ул шариғат тарафынан, яғни хупланмаған эш. Кимсету, күлу шариғатта мусульманнан күлу. Сақалдан түгел, мусульманнан күлу шариғатта ул әлбәттә гүнахларга керә. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, бер-берегезне кимсетмәгез, бер-берегездән көлмәгез, бер-берегезнең намусын тимәгез дип. Сақал турында гына сөйләү, ул икенче мәсьәлә. Шул сәбәпле әлбәттә сақал хәзерге вакытта сақал турында күп сөйлиләр бит инде. Кемдер хуплый, кемдер хупламый. Шариғатта сақал ул Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям сүннәте дип кабул итәбез. Һәм инде без мөселманны кимсетмәү, аның намусына тимәү безнең төп бурычыбыз булып санала. Хәзрәт, алдагы сорау. Кичә мин очраклы рәвештә бер хәдискә тап булдым. Анда кашларын йолкыган хатын-кыз каһәрләнгән дип әйтелә. Һәм минем күңелемдә сәер хис барлыкка килде. Мин буйсынмаучылык белдердем кебек. Мин күфрлек кылдыммы диелгән. Әлбәттә, монда без аңларга кирәк. Шариғатта рөхсәт ителгәнме каш йолкырга? Шариғатта каш йолку, кашны анда нинди дә булса бер төрле формага кертү шариғатта ул тыелган гамәл. Рөхсәт ителмәгән. Ни өчен? Чөнки син Аллаһ Тәгаләнең сине сүрәтеңнән, Аллаһ Тәгалә сине ясаган, сине кылган сүрәтеңнән ризасызлык белдерү булып тора. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллямның да хәдисе шушыңа карата китерелгән, ягъни кашларын йолкучыларга Аллаһның ләгънәте булыр дигән хәдисте дә менә шушы хөкемгә нигезләнгән. Әгәр дә төптәнрәк карасак, бу шариғат күзлегеннән рөхсәт ителмәде. Димәк, син шариғатта рөхсәт ителмәгән эшне эшләдең. Әлбәттә, син моның белән гөнаһлы булдың. Ләкин күфрлек кылучылардан булмадың. Күфрлек ул Аллаһ Тәгаләгә үзеңнең, ягъни ышанмавыңны белдерү, Аллаһның инкар итү дигән. Кеше ул аны эшләргә мөмкин, әйтик, мәсәлән, моны икенче төрле әйтәбез. Мәсәлән, хәмер эчкән кеше кафир буламы дип. Менә шундый юк. Ягъни каш йолкыган, әмма дә ләкин һәрбер гөнаһның дәрәҗәсе ул Аллаһ Тәгаләнең хөкемендә. Һәм инде Аллаһ Тәгаләнең хөкемен үтәмәү, әйтик, мәсәлән, һәм ул хөкемнәрнең дәрәҗәләренә карата гөнаһ язу, ягъни гөнаһлы булу ул Аллаһ Тәгаләнең әмреннән. Һәм Аллаһ Тәгалә үзе яза гөнаһны. Ул кешеләр кулында булган әйбер түгел. Әлбәттә, ул кафир булмый. Һәм инде ул күфрлеккә дә төшмәй, ләкин ул Аллаһ Тәгаләнең итагатыннан чыккан була. Хәзрәт, андый очраклар бар бит инде, мәсәлән, кемдер әйтә, кияүгә чыга алмыйм. Ике кашлары кушылган кызлар да бар бит инде, иратлар инде теге, без иратлар дип йөрергә мөмкин. Хатын-кызлар менә шундый очракта теге, кияүгә чыга алмый, шуның аркасында төрле казыйларга баралар. Андый очракларда нәрсә эшләп бара? Менә бу кияүгә чыга алмыйм, кашны шундый булганга гына кияүгә чыга алмасаң иде ул. Аннан гына тормый бит. Иң беренче никах мәсьәләсе булсын, ул да булса, башка мәсьәләләр булсын, без әйтәбез, җил дә исмәс, яңгыр да яумас, яфрак да өзелеп төшмәс, моңа Аллаһның әмере, Аллаһның тәкъдире булмыйча торып. Әлбәттә, урысларда бу хакта бик каты әйтелгән. Урыс мәкалендә теге, әгәр ни булса, мәхәббәт ул шуны хәл усалай бер, явыз әйбер, хәтта кәҗәне дә сөярсең дигән формада инде, әйме? Әлбәттә, мәхәббәткә булсынмы, теге башка мәсьәләдә анда төскә, анда синең иптәш булмаячак. Чөнки һәрбер кеше Аллаһ Тәгалә синең күңелеңә мәхәббәт салды икән бу кешегә карата, аның йөзе дә, төсе дә сиңа борчу китермәс. Чөнки ул эчке халәт, эчке хис тойгы. Шул сәбәпле
Аннан эзләмәгез. Дөрес җирдән эзләмисез. Башка җирдән эзләргә кирәк. Иншалла шулай булсын да, инде алдагы сорау күсәк бадыр. Минем гаиләм һәм мин бер көнне чираклы рәвештә дуңгыз итен ашадык. Парижга ел итәргә барганда без кичен француз кафесына кердек һәм сыер ите белән сэндвичлар сорадык, ләкин анда сыер ите урынына дуңгыз ите салынган иде. Без менә шунда ук аңламадык, бу гынахмы диелгән. Монда инде сорау әлбәттә ничектер сәеррәк, минемчә андый җирдә сыер ите дә бәлки хәләл түгелдер, ләкин инде мондый дәрәҗәдә икән хәзрәт аңлатып китик, нинди чиракларда хәтта ки сыер ите һәм тавык ите дә харам була ала. Безнең ислам динендә бу ит хәләл дип аталсын өчен ике шарт үтәлергә тиеш. Иң беренче, чалына торган хайваннан кан чыгу, канын чыгару, һәм икенчесе, чалучы кешенең бисмиллаһи Аллаһу акбар дип Аллаһ Тәгаләнең исемен атап чалуы сорала. Шушы шарт үтәлгән очракта безнең ит хәләл була. Ул булсын тавык, ул булсын сыер. Һәм бу кагылмый дуңгыз итенә. Дуңгыз ите ул дуңгыз дип әйтәбез инде ислам динендә тыелган ризыкларга, тыелган хайваннарга керә. Аның безгә асрарга да, аны шалырга да, аны ит итеп ашау да, хәтта тиресен куллану да ул безгә тыелган. Чөнки Аллаһ Тәгалә аны нәҗис дип Коръән-и Кәримдә әйтә. Харам кылынган нәҗис пычрак хайван. Ә инде калган кызганычка каршы, менә кызганычка каршы ул бездә шундый бер фикер бар. Ягъни дуңгыз булмаса, дуңгыз түгел бит бу тавык кына дип әйтәләр. Яки бу сыер бит дип әйтәләр. Әгәр дә чалына торган хайванның каны чыгарылмаса, һәм дә инде бисмилла әйтелмәсә, ул үләксә дип атала. Үләксә. Әйтик, мәсәлән, тавыкларны чалмыйлар, аларны электр ток белән үтереп, шуны сату киштәләренә куялар. Ул инде шулук аны бу гуманизм дип атала әле. Айырмасы нидә дип сорыйм. Менә көрәк белән сугып үтердең дә шуны ник ашамыйсың? Бу гуманны түгел. Юк, җәмәгать, бездә хайван ите хәләл булсын өчен аның канын чыгару һәм дә инде бисмилла әйтү чыгарырга кирәк. Һәм инде ашауганда, нинди дә булса ризыкны ашаганда игътибарлы булырга кирәк. Игътибарлы булырга кирәк. Кеше ачтан үлми, ашап үлә. Шуны теләсә нәрсә ашап, ягъни йөрергә һәм дә инде нинди дә булса берәр нинди ашханәләргә кергәндә хәләллеген тикшерү, безгә бу хәләлме дип сорау, бу итегез хәләлме дип сорау, ул сәер әйбер түгел, ул гади әйбер. Һәм инде игътибарлы булсак иде ашаган өчен, чөнки бер кабым харам ризык ашау нәтиҗәсендә кешенең 40 көн гамәл гыйбадәте дугасы кабул булмый. Бу бик куркыныч халат. Сез әйттегез, ике шарт бар дип, берсе менә кан чыгу, икенчесе бисмиллаһи Аллаһу акбар дип әйтү. Шалучы кешегә карата үзенә берәр төрле таләпләр бармы? Әлбәттә, ул шалучы кешегә карата да үзенең таләпләре бар. Безнең шәригатыбызда анда инде иң беренчесе ул да булса аның мөселман булуы. Ла илаха илляллаһ Мухаммад Расулуллаһ кәлимәсен әйткән, Аллаһ Тәгаләгә ышанган кеше безнең мөселман була. Икенчедән, ул акыллы булырга тиеш. Акыллы, тулы акылында дип китерелгән безнең китапларыбызда. Ягъни тулы акылында жүләр кешенең һәм шул ук вакытта менә монда исерек кеше турында да әйтәбез. Исерек кешеләр, әйтик, мәсәлән, кайбер исерек кешеләр пахмил дип әйтәбез, инде сәрхуш хәлдә, ул тулы акылында түгел. Чөнки аның исереклек, ул исереклек, ул ягъни аның исергән була, акылы тулы рәвештә булмый. Ул шушы төркемгә керә. Аның акыллы булырга тиеш. Һәм өченче шарты ул да булса, аның балигъ булуы. Балигъ булмаган кешеләргә хайван чалу шулай хупланмый. Чөнки ул баланың психик хәленә зыян китерә.
12-14 яшькә хәтле дип әйтгәндә безнең балыкка ирешү 14 яшь дип алган, 12-14 яшь дип алган. Менә шул балыкта җиткән булуы сорала. Аның ир кеше булуы, хатын-кызларга шулай ук хупланмый хайванча алу, чөнки ул хатын-кыз бит инде ул йомшак зат, нәфис зат буларак, менә бу каты күңеллеккә хайванчалу, каты бәгырьле, каты күңелле була дип әйтәбез хайванчалучылар. Шуның өчен хатын-кызның булмавы сорала. Шул ук вакытта тәһарәтле булу хупланыла. Тәһарәтле булу хупланыла, чөнки ул гыйбадәт формасында кителә. Курбан дип әйтәбез, ул Аллаһ Тәгаләгә якынаю. Булса яхшы, булмый икән, тик мәсәлән кулыңнан кан чыгып китү ихтималы бар, ләкин бу әдәпкә керә. Һәм инде шалганда бисмиллаһи Аллаһу акбар дип без шалучы кешенең әйтүе. Хәзерге вакытта шушындай мода китте дип әйтикме, әбиең әйтә, улым ди син шал ди, үзем укып торам ди. Ул бармый. Ничек инде мин ашым, син әппәр итеп торасың, ул бит алай ярамый. Шәригать буенча хаслап шалучы кешенең әйтүе кирәк. Менә шушындай хайван чалуның әдәпләре, хайван чалуның шартлары бар. Әле аннан соң хайванның үзенә карата үзенең бар таләпләре, нинди әдәпләр, ничек иттереп аны чалу, ничек иттереп аны каякка кую, булар барысы да безнең шәригатьтә язылган. Шуның өчен ул булай гына җиңелчә генә карау ул дөрес булмас. Инде чыннан да бик киң таралган бер проблема, бер мөшкилат инде менә бу әйбер, ләкин сезнең ярдәм белән менә әйткән җаваплар белән безнең инде безгә һәм безнең тамашачыларыбызга иншалла барып җитешсен. Бүген монда килгән өчен сезгә рәхмәт әйтәбез, хәзрәт. Ләкин сау булашыр вакыт җитте, чөнки вакыт чыгып килә. Аллаһның рәхмәте булсын, сәламе булсын, бәрәкәте булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Алла Тәгалә сөйләгән сүзләр белән гамәл гыйбадәттә булырга насыйп итсен. Амин. Хөрмәтле Хозыр ТВ тамашачылары, эфирда Имам Насыйри тапшыруы иде. Исегезгә төшерәбез. Бүген бездә кунакта галим, укытучы, Мөхәммәдия мәдрәсәсенең уку-укыту эшләре буенча директор урынбасары һәм әлбәттә Тәүфыйк мәчетенең имам хатибы Зөлфат хәзрәт Габдуллин иде. Аллаһ Тәгалә аңа да үзенең рәхмәтен бирсә иде, гыйлемнәрен тагын да арттырып, шушында килеп, үзенең гыйлеменең закатларын безгә, сезгә тапшыра насыйп итсә иде. Шушы теләп насыйп булашабыз сезнең белән. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.